Син эчмә, ярамый, начар ул. А я алкоголик из Ельцин. Мин хәмер эчүне хуплыйм. Сәлем, бу чыгарылышта Уфада тантаналы рәвештә светофор ачылышы, Липецкта аек тормыш өчен флешмоб һәм 2 көн эшләгән түрәгә 1 еллык премия хәзер буларак. Илон Маск җитәкчелегендәге SpaceX компаниясе беренче тапкыр 4 туристны орбитага җибәрде. Ул туристларның берсе дә профессиональ астронавт түгел, һәм алар орбитада 3 көн вакыт уздырачаклар. Бу космос туризмында ниндидер яңа дәрәҗәгә чыгу дип әйтергә буладыр. Һәм мин монда Рогозин искә төште. Ул нәрсәләр кичерде икән бу хәбәрне укыганнан соң, бәгырем әзрәк кызганычта булып китте. Әлбәттә, коммунальщиклар подъезд ишегендәге песи рәсемен буяп киткәннәр. Бу граффити инде 2013 елда 8 ел элек ясалган булган. Бу шунда яшәүчеләрнең яраткан урыны булган, фотографияга төшкәннәр аның янында. Алар нәрсә булганын беләсез инде. Бу хәл хәтта район главасын да аптыраткан, һәм ул рәсемне кире кайтарырга кушкан. Әмма бу рәсемне ясаган егет хәзер Германиядә яши икән, шуңа күрә бу рәсемне яңартырга аның дусты Роман Фадеев исемле егет алынган, һәм ул инде аны ясый башлаганда. Бу шул самоуправство турында инде алдагы чыгарылышта сөйләгән. Ярар, коммунальщикларның буяулары артык күп, һәм алар аны кая куярга белмичә интеккәннәр турында аңладык инде. Менә нәрсә аларның башында, нәрсә идарә итә алар белән менә шундай әйберләр эшләгәндә, кул кычытумы бу? Матурлыкны бузарга теләүме, яшәклекме, нәрсә соң бу? Сездә бернинди идеялар бармы? Уфада бәйрәм, анда тантаналы рәвештә светофор ачканнар, эшләтеп җибәргәннәр. Пушкин һәм театраль урамы чатында эшли башлаган бу светофор, һәм барысы да без ияләшкәнчә шундый журналистлар чакырганнар, студентларны, ЮХИДИ хезмәткәрләрен чакырганнар, тантаналы рәвештә сүз тотканнар, кул чапканнар, мондый концерт кына җитми инде, без тагын да шәбрәк булсын өчен. Миңа калса, менә мондый зурлап ачу нәрсәнедер, алар шул рәвешле, алар дип әйтәм инде мин һаман ниндидер түрәләр турында сөйләгәндә, безне кечкенә генә әйберләргә дә сөенергә өйрәтәләр. Канәгать булырга, шөкер итәргә, риза булырга өйрәтәләр. Менә башта светофорны шулай зурлап бәйрәм итеп ачалар. Аннан соң юлны ремонтлаганда берәр юлдагы чокырны каплап киткәнне шулай бәйрәм итеп тәкъдим итәрләр. Аннан соң киләчәктә бәлки түрәләрнең халык каршысына чыгып күзләренә күренүен дә бәйрәм итеп тәкъдим итә башларлар, кем белә. 11 сентябрь көне аек тормыш көне икән, белмәгән булсагыз, белеп калыгыз. Липецктан православ активистлары шушы көнне «Я за трезвость» дигән баннер җәеп, шундый җырлар җырлап, шундый флешмоб уздыралар инде. Менә шундый флешмоб барышында нәрсә не так китә ала дип уйлыйсыз? Анда бер кызык хәл килеп чыга. Әлеге активистлар «Я за трезвый образ жизни», «Я за трезвый образ мысли», а ты дигән вакытта кадрга бер исерек керә дә, а я алкоголик из Ельца дип әйтә. Алкоголь кизильца. Вот так. Шундай кызык. Менә бу ситуация шундый нутук сөйләүгә корылган флешмобларның нәтиҗәлелеген күрсәтә шикелле. Син эчмә, ярамый, начар ул дигәннең нинди нәтиҗәсе була ала инде? Менә шундый нәтиҗә була ала инде аның. Мин моны сөйләгәннән соң мин хәмер эчүне хуплыйм дигән фикер туарга мөмкин. Юк, мин аны начар дип тә, яхшы дип тә әйтмим. Үз башыгыз, үз җилкәгездә, үзегез беләсез. 18 яшегез туган икән, сәламәтлегегездә ниндидер проблемалар юк икән, алкогольгә бәйле, үзегез беләсез. Әмма мин хупламыйм. Бу тәги хуплыйммы, юкмы, аңлашылмады инде монда. Аңладыгыз инде. Хәзер сез просто офигеете. Курган өлкәсендәге идарә аппаратында 2 көн эшләгән түрәгә, хатын-кыз түрәгә, нәрсәгә акцент ясадым мине хатын-кыз икәнне белмим. 2 көн эшләгәне өчен 1 еллык премия түләгәннәр. Просто шулай УФМКда бу гамәлне дөрес түгел дип тапканнар, законлы түгел дип тапканнар. Идарә аппаратында ни өчендер бар да тәртиптә, все ок, борчылмагыз дип әйтәләр. Игътибар беләсезме, ни өчен барысы да яхшы? Чөнки бу түләү, премия түләгәндә эшченең күпме вакыт эшләве әһәмиятле түгел. Нәрсә эшләве әһәмиятле? Һәм монда сорау туа, нәрсә эшли ала ул түрә? 2 көн эчендә шулай 1 еллык премия бирелик. Һәм бу ситуациядән соң шундый ощущение барлыкка килә, как будто Россия ул GTA уены. Һәм кайберәүләр анда чит-кодлар кулланалар.
Bunu башкача мен аңлата алмыйм шундай ситуацияларның просто булуын. Безнең хәзер сайлаулар бит инде. Мин монда хәзер чыгып сезгә акыл өйрәтеп тормыйм инде. Тегеләйтегез, булайтыгыз. Сезнең үз башыгыз, үз җилкәгездә барысын да үзегез яхшы беләсез, аңлыйсыз, йөрәгегез ничек куша шулай эшләгез. Һәм языгыз, бардыгызмы сайлауларга, бармадыгызмы, ни өчен бардыгыз, ни өчен бармадыгыз. Һәм гомумән бу сайлауларга бәйле мөнәсәбәтегезне дә языгыз. Миңа бик кызык аларны укырга. Һәм әйе, бу шундый, мин моны башында ук әйтергә теләгән идем. Алдагы чыгарылышта мин зарланган идем бит җылылык сезонын ачып җибәрүгә бәйле. Мин кичә кайтып кердем фатирга, анда җылы, турбада җылы, күз алдына китерә аласызмы? Әле сентябрьнең уртасы гына, инде җылы биргәннәр. Димәк, гүзәл лимонда менә шулай әзрәк зарланса, җыласа, нәрсәдер үзгәрергә мөмкин, шуңа күрә языгыз. Нәрсә турында зарланырга миңа киләсе чыгарылышта. Не факт, что ул үзгәрәчәк, ул минем тормышымда гына үзгәрергә мөмкин. Шуңа күрә, барыбер язып карагыз, уйлап карагыз, бәлки бер нәрсә үзгәреп китә булыр. Атна җыры. Безнең атна җыры шундый көтелмәгән, креативны килеп чыкты. Атна җыры Рәдиф Кашаповның Җылы бирделәр исемле җыры. Тыңлагыз, үзегезнең фикерләрегезне языгыз. Ә сездә җылы бирделәрме әле? Вот, шуны языгыз. Гомумән, бу атнада нәрсәләр булды, ниләр борчыды сезне, бу хәбәрләргә бәйле фикерләрегез нинди барысын да языгыз, видеоны дусларыгызга җибәрегез, лайк куегыз. Шуның белән шул, сезнең белән гүзәл иде, сау булыгыз. Tünde qonaqlar Kelle adashib Afyon araqi Shan qishiq Yas'ali yangi shirlar Dillar menga kulishib Har ketir kirgan fojia Yasha kelishib Şoňa odamas Nazlı gözlerin Tizden gidersin Hem yoğalır izlerin Şiddetsizler yegeri Başa minim istemden Kırız fatir köptenden Baştı tertipten Basıla bular xatar Kileşekten dünya titrer Akran şu miňa jümleler